Есенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина угатаба койбір темалар турында. Тизден жолда жоллык беру токтатыла, шәһәрдәшләр моңа ризамы? Үз эшләрендә җиңәйтәләр, халык игътибарында җәлеп итәләр. Шоллы кафесында Кытайдан кайтарылган официант робот эшли. Шол ТВның 30 еллык юбилее үзенчәлекле үтә, телеканал коллективы үз көчене боулинг турнирында сынады. 22 апрельдә шол йортларына җылылык бирү туктатыла. Шәһәрнең кайбер йортларында алдан ук шундый белдерүләр эленде. Әмма шәһәр башкарма комитеты җылылыкны сүндерүне башка көнгә күчерергә булды. Фатирда батареялар кайчан җылытудан туктар? Җавап киләсе материалда. Зачем мерзнуть? Дома маленькие дети. Одни старухи только и требуют, чтобы отключили отопление. Экономят эту копейку. И все. Дома должно быть тепло, комфортно. Урамда әкренләп җылыта, шулай да шәһәр йортлары язгы кояш белән тиз генә җылынмый. Шәһәрдәшләрнең кайсы берләре җылылыкны иртә сүндерүгә каршы. Ночью прохладно. Днем еще солнце пригревает немножко, а батареи и так чуть-чуть тепленькие. И сейчас уже холодные. Вот в 3:01 жил. Надо отключать, потому что уже солнышко светит, уже тепло. И поэтому надо отключать, чтобы люди не мучились от жары, и мы воздух все-таки не отопляли. Мне кажется, уже холода кончились, все, уже потепление должно идти. И в мае все уезжают на дачи. Җылылыктан 22 апрельдә аерырга планлаштырганнар иде. Һава торышы үзгәреп туру сәбәпле шәһәр башкарма комитеты аны 25 апрельгә күчерергә карар кылды. В связи с нестабильными погодными условиями принято решение перенести сроки окончания отопительного сезона 2021-2022 года на 30 апреля текущего года. Быел җылылык сезоны иртәрәк тәмамланачак. Әйтик, узган ел җылылык бирү 5 майда туктатылган иде. 2020 елда 4 майда. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шолы кафелары шит ил ингредиентларын үз илебезнекенә алыштыра башлады. Җиләк җимеш яшелчәләрне алар җирле фермерлардан сатып ала. Шул рәвешле әзер продукциягә бәяләр үсешен тоткарлап калуга ирешмәкче алар. Моннан тыш шәһәрдәшләр игътибарын җәлеп итү өчен башка үзгәрешләр дә кертелә. Шолы кафеларның берсендә официант робот эшли. Толыграк киләсе сюжетта. Шолы кафесында официант робот песи эшли. Исеме Мася. Колагы артыннан сыйпасаң, мыраулап та күрсәтә. Песи бик акыллы, бер юлы берничә заказ китереп бирә ала. Кафе хезмәткәрләрен эшләрен ул күпкә җиңеләйтә. Работа с грязной посудой и доставка одновременно на 4 стола можно, да, 40 килограмм еды доставить. То есть обслужить одновременно разом компанию стало намного проще. То есть один официант может подвести сразу 4 подноса и выдать гостям. То есть гости уже не ждут, обслуживание происходит быстрее. Мася Кытайдан кайтартылган, Уфада рус телендә сөйләшергә өйрәткәннәр. Кафега килгән һәрбер кунак аның белән аралашмыйча китми. Ул әле күңелне дә ача белә. Менә шулай кафе әкренләп замана белән бергә атлый. Үз эшен дә җиңеләйтә, халык игътибарын да җәлеп итә. Моннан тыш тагын бер яңалык. Хәзер кафе яшелчә, җиләк җимешләрне бары тик җирле фермерлардан гына сатып алырга тырыша. Салаты заменили, травки заменили, потом берем свежевыжатые соки, можем взять, овощи. Фрукты вот летом сейчас пойдут. Красная рыба, она не совсем отпала, но мы ее из многих блюд убрали, потому что она достаточно дорогая стала. Вот, икра стала уже не добавляться блюда как ингредиента, мы просто предлагаем за отдельную плату добавить. Шолы эшмәкәрләре үз теплицаларында кыяр, помидор, укроп, суган кебек яшелчә үстерүчеләр белән дә хезмәттәшлек итә. Лилия Хәбибҗанова, Эльмира Гайнетдинова, Айдар Мусин, яңалыклар. Шол ТВ телерадиокомпаниясе 30 еллык юбилеен билгеләп үтүне дәвам итә. Телеканал коллективы боулинг турнирында үз көчен сынарга булды. Боулинг турнирында 5 команда. Шолы ТВ телеканалы коллективы бары тик җиңүгә генә омтыла. Көндәшләр баннарны күзәткән арада журналистлар страйк артыннан страйк кертә. Юбилей уңайынан без бүген үзебезнең коллегаларыбыз белән җыелдык, рәхәтләнеп, бер-беребезгә яхшы кайф бүләк итәбез, бер-беребез белән эмоцияларыбыз белән бүлешәбез. Инде алга таба үзебезнең юбилей уңайынан безне зур чаралар көтә һәм инде без зур бәйрәмнәрне үзебезнең яраткан тамашачыларыбыз белән бергәләп үткәрәчәкбез. Шолы ТВ көндәшләре шәһәрнең
төрле предприятие хезмәткәрләре, күбесе биредә беренче тапкыр түгел. Шуңа күрә уен кызганнан-кыза барды. Туган көнегез булгач, подавать итәрбез әзрәк. Артак коллегалар белән, иптәшләр белән уйнарга килдек. Күңелле булсын, вакыт үткәрергә. Корпоратив турнирлар Шалыда 2009 елдан бирле оештырыла. Катнашучыларга билгеле бер вакыт эчендә күп итеп очколар җыярга һәм иң яхшы эшлеккә керергә кирәк иде. Любительский народный турнир. Мы делаем боулинг, абсолютно любительский. Играем, веселимся, заряжаемся позитивом, настраиваемся на хороший рабочий день. Кто хочет, танцует, поет в караоке, призы, подарки. И так мы это делаем 13-й год уже подряд. Мавыктыргыч турнир Шалытова логотипы төшерелгән тәмле торттан авыз итеп чәй ишу белән тәмамланды. Лилия Хәбибҗанова, Русланбек Мөхәммәтов, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Россияның үзенчәлекле ярминкәсе Чаллы халкын кунакка чакыра. Ул 20-сеннән 23 апрельгә кадәр 32-нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янында урнашкан павильонда узачак. Бердә шәһәрдәшләргә сыйфатлы үз киемнәре һәм татлы ризыклар тәкъдим итәләр. Россия күләм ярминкә Чаллы халкын киң ассортимент белән каршы ала. Хариус, чавыча, омуль балыклары һәм ит деликатеслары, сулугуня рулеты, Белоруссия козылыгы, тәмтем яратучыларга йогурт, шоколадлы җиләк-җимешләр, мангалы хәлвә һәм искитәрлек кырым чәйләре тәкъдим ителә. Ярминкәдә зәвыклы үз киемнәре дә бар. Финляндиядән сыйфатлы курткалар, җәйгә матур күлмәкләр сатып алырга мөмкин. Моннан тыш агыштан ясалган шкатулка, кәрҗин кебек кул эшләнмәләре дә бихисап. Чаллы халкын 32-нче комплекстагы Мегастрой гипермаркеты янында көтеп калалар. Иртәгә изге Рамазан айының 22-нче көне сәхәр ашауны төнге 1 сәгать 19 минутка кадәр төгәлләргә кирәк. Ифтар вакыты кичке 18 сәгать 52 минутта. Ураза тотучылар хәзер аеруча уяу булырга тырыша. Рамазан айының соңгы 10 көнлегендә кадер кичәсе яшерелә. Әлеге кичә бик тыныч булыр, хәтта яфрак селкенмәс, эт тә өрмәс, ә кояш нурсыз гына чыгар диелә. Пәйгамбәребез кадер кичәсен тик соннардан эзләргә кушкан. Хадисләрнең берсендә Рамазан ул 27-нче киченә туры килә диелә. Кадер кичәсен зикр, тәсбихләр әйтеп намазда үткәргән кеше 80 елдан артык бер туктамый намаз укыган, зикр, тәсбих әйткән сыман була. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Санаторий Шифалы-Суйжминвода предлагает программу для лечения и профилактики хронических заболеваний дыхательной системы «Свободное дыхание». Повышайте иммунитет и укрепляйте противовирусную защиту организма. Приглашаем на зеленую неделю саженцев, рассады и инвентаря с 27 апреля по 1 мая. Выставочный центр «Экспокама».